И туған тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кыйлган догам. Ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне ходам. Татар теле минем, дусларымның, абыемның, апамның, авылдашларымның туган теле. Ул моңлы һәм бай, безнең өчен бик кадерле тел. Ә мин Бүлмәкәй авылында яшим һәм 5нче сыйныфта укыйм. Безнең бар зур хуҗалыгыбыз. Мин хуҗалыкта әтигә һәм әнигә булышам. Әйдә улым, атларны эшләйек әле. Сабыр ит әле, әти. Мин хәзер дусларга яраткан шигыремне сөйләп күрсәтәм. Әйдә. Менә улым, ат та көтеп тора. Равиль Файзуллин, ат яратучы малай. Поездга да утырган бар, ә мин атны яратам. Ат та рәхәт, кая телим, тезгенне генә тартам. Поездлар баралар алар, бер салган эздән генә. Аннан дөньяны күрәсем, фәкать тәрәзәдән генә. Атта, телим кырга чыгам, телим тауларга менәм. Иреклекне төю рәхәт, куышып җилләр белән. Дуслар, җирнең матур җирендә, Бүлмәкәйдә торам мин. Малайлар һәм кызлар, сезне кунакка чакырам мин.